Şəhərində dünyaya kəlә. Balaçağı Nansam rayonu Qangu avılında ötə. Başlanğıc həm orta bilimni Kazak məktəbində alan. İrimçi şəhərində Uyğur dilində oxub yuqarı bilim alan. 1977 yıldan başlap qalanın 20-ci başlanğıç məktəbində Uyğur dili oxutucusu həm sinif жетəkçisi olub işləyib. Rus dilində örnək oxutucu degan maqtovli ismga erişə. Ул безнең арабызда Сафия ханым тырып нигезинхар. Хәзер мин тәбрикләү өчен сүзне Милли музейның генераль директоры, тарих фәннәре докторы Гөлчәчәк Рәхимҗановна Нәҗиповага бирәсем килә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле дуслар, тагы да әдәби салонда очрашабыз. Әлбәттә, Минем истә калды, Суфия ханым минем кабинетка кергәч, менә шушы китапны миңа күрсәткәч, битараф калдырмый торган тышлыгы аның шундый фоторәсем. Әлбәттә, берничә ел элек без Баратынский музее белән Ак юл, белый путь дигән китапны чыгардык. Ильина, ул Баратынскийның оныгыны. Мин аны укыганда, татарлар да шулай жүргәннәр дип уйладым. Нигә соң татарлар андый китап чыгара алмый микән дип. Менә шушы миңа сез үзегез кулыгыз белән китердегез, тапшырдыгыз. Әлбәттә, тәкъдим итүгә риза булгач инде бик зур рәхмәт. Һәм инде шушы китап әлбәттә безнең өчен шундый зур бәйрәм. Эмиграция тарихын безнең милли музейда күрсәтер өчен бер нәрсәбез юк, бер әйбер дә юк. Әлбәттә, безнең булачак тарихи экспозицияда шушы татарлар тарихын күрсәтергә кирәк. Әмма ләкин бер әйбер дә юк. Менә кызык булыр иде бөтен килүчеләргә, безгә дә кызыксынган тарих белән түгел генә төрле кешегә кызык булыр иде. Менә Казаннан алып киткән берәр нәрсә тагы монда кайтсын иде. Шушы безнең милли музейда берәр витринага куярга кирәк. Менә шуның өчен әлбәттә менә шушы әдәби салон бәлки безгә ярдәм итер.